Алты авылныкы Пензенский областының сөлгесе. Бу ни? Ни белән? Канвалары белән, телләре белән. Бу бай гаиләләрнең сөлгесе дип атала. Монда вот ука белән чиккәннәре. Это алтын или не вот это, серебряные нити добавлены вот это. Аның вот озынлыгы вот шундый озынлыктан. Бу сөлгеләр җиде җиде юллылар. Редко боларны эшлиләр. Моның эше көп, тулылыгы да көп. Сөлге. Бу бай сөлге диелә. Бусы крашиннар сөлгесе. Бу тоже алтауның. Ну, бу биш рәтле санала. Бер, ике, өч. Ну, өч или биш. Бусы, бер, ике. Бусы тоже биш рәтле. Бусы. Тоже не, биш рәтле. Бу сөлгеләрне кызлар кияүгә чыгар алдыннан аларны тукыйлар. Тукыгач, тукыганда ук шул ниләрен, рәсемнәрен чигә баралар епләр белән. Ну, бәлә парчасы ясыйлар. Кияүгә чыгар алдыннан парча сөлгеләрен өйдә көртлегенә җәеп, егет теленә итеп кодагыйлар, кодачалар җәяләр. Кызны мактап.